Сәлем дуслар! Эфирда татар шоу-бизнесінің бар яңалыкларын туплаган һәм аларны сезгә беренче булып җиткерүче шоу-біз тапшыруы. Бүген яңалыклар белән сезне мин Ансу таныштырырмын. Киттек! Татар эстрадасында Baby Boom дәвам итә. Танылган алып баручы Айрат Ильясов белән җырчы Ләйсән Сунгатова 3-нче тапкыр әти-әни булды. 20 февраль көнне аларның кызлары туды. Әлеге сөенечле вакыйга белән Ильясовлар гаиләсен чын күңелдән котлыйбыз. Кышыкның сау-сәламәт булып, бәхетле булып үсүен телибез. Татар эстрадасында үз урынын тапкан, тамашачылар яраткан чара TMTV премияларын тапшыруу тантанасы быел 23 март көнне узачак. Татар шоу-бизнесының интекә җырчыларын, хит җырлары лаеклы сыннар белән бүләкләнәчәк. Оештыручылар бу елны тантана тагын да үзенчәлеклерәк булачак дип белдерә. Шуңа күрә билетлар алырга ашыгыгыз, дуслар. Без сезне көтәбез. Татарча Солянка проекты гастрольләргә җыена. Әлмәт шәһәрендә концерт 5 март көнне булса, Яршаллыда 6 март көнне булачак. Тамашачыларыбыз, билетлар алырга ашыгыгыз. Яраткан җырчыларыгыз хит җырларын сезнең өчен генә башкарачак. Язны яхшы кәеф белән башлагыз. Кыю кызлар төркеменең экс-солисткасы Линара Баталова иҗатта кайный. Җырчы күптән түгел «Кочакла» дип исемләнгән композициясын тамашачыга тәкъдим итте. Әле алга таба планнар күп, сәхнә образым өстендә эшлим дип сөйләде җырчы. Линара, уңышлар сиңа. Мәскәүдә яшәп иҗат итүче диджей Радик белән Айрат Сафин Казанда үтәчәк концертларына әзерләнәләр. Егетләр тамашачыларны таң калдырырга, татар эстрадасына хас булмаган стильдә концерт куярга планлаштыра. Бар көчебезне әлеге концертка юнәлттек. Аранжировкалар ясыйбыз, образлар карыйбыз. Милләттәшләребезгә ошарга тиеш дип белдерә Радик. 14 март көнне алар сезне Пирамида концертлар залында көтеп кала, дуслар. Килегез! Башкортстанның халык артисты Әнвәр Нургалиевны билетларны тиешенчә сатмауда гаеплиләр. Җырчы бу хакта үзенең Instagram битендә хәбәр итте. Бер тамашачы аңа: "Сезнең концертка блат белән генә кирип була. Афишаны бүген генә куйдылар, ә билетлар соңгы рәттә генә калган" дип яза. Җырчы исә бу фактны дөрес булмавын, бар билетларны кассага тапшыруын яза. Әнвәр әфәнде, моңа бер дә борчылырга кирәкми. Билетлар булмау сезнең тамашачы мәхәббәтен яулавыгызны гына аңлата. Уңышлар сезгә. TMTV Production коллективы берсеннән-берсе сыйфатлы клипларын җитештереп тора. Аның чираттагысын карап китик. Мин сине яталарга калдырмам, өзелеп калмаса юллары. Шоу-біз тапшыруы сезне яраткан артистларыгыз белән тагын да якынайта. Бүгенге репортаж танылган юморист, сүз остасы, җырчы Әбри Хәбриев белән. Байбулат артист белән бик күңелле вакыт уздырган, җылы әңгәмә корган. Карыйк! Барыгызга да ялкынлы кайнар сәлам. Кышның соңгае димәк яз җитәргә санаулы көннәр генә калып бара. Ләкин әлеге әкияти ел фасылы тәмамланганчы шоу-біз командасы Адвинта күңел ачу үзәгенә килде. Казаннан ерак булмаган Мирный бистәсендә без кем белән һәм ни эшләячәгебезне алга таба белерсез. Киттек. Бүгенге кунагыбыз татар эстрадасына гопник, пыцан образларын керткән. Мишәрләрчә Оня дип сөйләргә яратучы, күпләрнең яраткан җырчысы, танылган алып баручы пародист, юморист Әбри Хәбриев. Әбри, сәлам. Аня
келген. Аня холлер ничек? Яхшы келләр үзеңдән әстәке. Аллага шөкер. Спортны яратасыңмы? Як яратмыйм. Кышкы спорт төрләрендә яратмыйсыңмы? О, ниндиләрең генә әле. Снегоход ташуганың бармы? Мүлмәдә снегоходлар бармы? Мүлмәдә снегоходлар юк, но без кичкенә вакытта ат арбасына, ат чанага шуып гомер уздыра идек. Ләкин аның каравы Мирныйда снегоходлар бар һәм бүген шуачакбыз. Әзерме? Хәзер әлбәттә. Алайса, киттек. Әбрим, әйт әле синең хотя бы мотоциклларда йөргән бармы? Җик булмасын инде, яшь вакытта Матайда йөргән шакларны әле дә искә төшерәм, әле дә хәтерлим. Арчада укыганда бәрәңге вакытында бер кызыклы хәл булды. Бәрәңге басуында өйлә вакытына төшкә ашны ашарга агрономның бригадирның Матай белән кайтып киттем мин. Матай белән кайтып киттек дә төядек бөтенесен, мин рульдә битен кайтып барабыз. Юпитер 5. Ничек итеп? Кайтып җиттек столовыйга. Столовыйга кайтып җиттек, бөтенесен төшердем. Я һәм Матайны китереп куйра кирәк бит инде. Аскарак төшерергә. Анда юл ничек? Юл үске юл булай, таш юл, төп юл инде һәм аска булай торып төшеп китә дә стоянкага. Аста тагын икенче асфальт җәелгән инде. Мин әкренләп төшеп тә киттем. Әкрен генә барам бит инде, төшеп киттем. Но люльканың әйбере астында, бер көтә торган тимер астында турмуз пиләле булган икән. Ә минем аяганы сизми, туймый, кире җитә алмады. Мин шайтып бер Нивага дум килеп тә бәрелдем. Фарлар кәкрәйде, крылалар кәкрәйеп бетте. Анасын тиз генә җигетләп ясап куйдык та, ашара кирип киттек. Бөтен көчем миңа карый. Бу фарлар Ниваныкы, Матайныкымы? Матайныкы. Нивага нәрсә булды? Нивага бер нәрсә булмады, Аллага шөкер. Нивага бер нәрсә булмады. Хәзер бит инде ашара кирдек, бөтен көчем миңа карый. Нәрсә булды икән? Бөтен үсем миңа карый, бөтен үсенең күземендә юыну бүлмәсенә кирип кулларны юам дип кранны ачып җибәреп күзгә генә карасам, маңгайда ярык, канага тегеннән рәхәтләндереп. Ох, булды бу мәктәп. Тиз генә битләрне җуып, салфеткалар белән корытып, шундый бер хәлләр булып алган. Аннан соң икенче көнне кем минем Матайныга кабызды, кем алып кайтып китте дип иманны укыттылар инде. Ну, Әбрим, менә бу безнең кар машиналары, снегоходлар бригадирныкы түгел, шуңа күрә рәхәтләнеп, курыкмыйча йөрсәң була. Монда безнең кырда Нивалар да яшәгәнгә күрә Аллага тапшырып киттекме? Әйдә, кузгалыйк. Әйдә, Аллага тапшыр. Әбрим, менә сөйләп җибәр әле, гомумән ничек хәлләрең, ничек кәефләр, ничек эшләр барамы? Ярый инде. Безнең менә бүгенге әңгәмә тулысынча менә эшләп барырсың, димме? Ярый инде. Ярый, Аллага шөкер, әкрен генә эшләп йөрибез. Гөрләтәбез, концертлар куябыз. Инде менә хәзер Фәрит белән әкренләп яңа программага әзерләнә башладык. Әкренләп материал барлай башладык, уйлый башладык, фикерли башладык. Нәрсә эшләргә киләсе елга, киләсе яңа сезонга гөрлибез. Аллага шөкер. Менә син инде күпләр бигрәк тә менә хәзерге заман үсеп килүче яңа буын өчен бу ачыш булыр, ләкин шулай да сине бит инде күпләр Әбри буларак белә. Ләкин чын исемең Данияр. Менә Әбри каян килеп чыкты гомумән? Ничек килеп чыкты? Ничек нәкъ Әбри? Бу сорауга инде мин бек күп тапкырлар җавап бердем. Ул минем фамилиямдан чыккан. Тахаллус дип әйтик инде, псевдоним. Шулай дөрес яңгырасын әйбит. Минем фамилиям Хабриев. Хны алып атабыз да, Ефны алып атабыз да, Әбри кала. Бу псевдоним Арча педагогия коллегиятында укыганда барлыкка килгән. Без соңгы курсларда группадаш достым Марат Минхаиров белән яңа ел корпоративында, карнавалында яки башка бәйрәмнәрдә дискотеклар оештырыйк. Шунда диджей Әбри дип бабах компьютерда музыкалар куеп утырайк. Шунда әкренләп барга килде. Шунда башлангычы шунда Арчада булды. Аннан соң инде Казанга укырга кергәч, Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать университетында укый башлагач, сәхнәгә менгәндә иң беренче бит мин зур сәхнәдә шәпләп, төпләп эшли башлаганча радиода эшли башладым. Радиода кирәк иде инде тахаллус, псевдоним. Кем булып чыгасың дип сорады, миннән Булат Байрамов. Беренче эфирда. Әйтәм инде Әбри булсын, искә төште дә шул псевдоним. Шул Әбри генә калсын. Менә минем фамилиям Фасахов. Миңа ни дирәк тахаллус ата барам. Әйдә, табып карыйк әле.
Асах Фасахов. Асах Фасахов. Бүгінгі репортажда Асах Фасахов һәм Әбри Хәбриев. Асах түгел бит, иң мөһиме. Асах. Әбри, менә радио дидең, радиога гомумән ничек килеп эләктең, ничәнче елларда, ничәнче курста укыганда? Беренче курсны төгәлләгәч, май айында, май ахырында, әлдә хәтерләйм, 28 май көнне булды бу ел. Барс Медиа ширкәте кастинг оештырды. Алып барышларга, юмористларга, җырчыларга без дустым Рифат Зарипов белән шунда барып катнаштык. Кастингтан соң инде кастинг бетүгә урамда сөйләшеп торган вакытта миңа Татар радиосының элекеге директоры Алмаз Тагирович һәм Амир Исламов килде дә, "Никәш, радиода эшләп карыйсың килмиме?" диде. Тем баранды хыялабый. Айса шундый көнне кил, бу якшәмбе көне, пәнҗешәмбе көнне килдем мин радиога. Килдем, сөйләштек, аралаштык та, җомга көнне кичке эфирга чыктым Булат Бәйрәмов белән, иң беренче эфирим шул иде. Шуннан соң әкренләп июнь айы буенда 4 эфирга төнге эфирга чыгып кирдем дә мин, төрле диджейлар белән, Булат белән дә чыктым, Зөлфәт белән чыктым, Амир Исламовның үзе белән дә чыктым, Булат белән ялгышмасам 2 тапкыр чыктым. Шул 4 тапкыр чыкканнан соң инде июль айында мине Утрайда эшләп кара дип көндезге эфирга ук чыгардылар. Эшкә йөри башладың. Әкренләп эшкә йөри башладым. 1 ай буе стажировка үткәннән соң 2 август көнне хезмәт кенәгәмә печать сугып, мине кул куйдырып эшкә алдылар. Менә абый баран дителәк дигәнне син теге үзеңнең образыңа мукый кебек әйтмәдеңме? Теге абый баран ди алай түгелме? Ансы хәтерләмим инде, ансы түгелме? Ничек әйткәнмендер. Электрләгәнмен инде барыбер ничек тә булса. Электрләгәнмен 2006 елдан бирле, инде мин Татар радиосы хезмәткәре. Хәзер инде әлбәттә теге линейный дип әйтәбез инде без аны туры эфирга чыккан юк. Мин хәзер хәбәри хәбәрләре генә алып барам инде, язма формада, рубрика формасында гына, чөнки гастрольләр белән, концертлар белән йөри башлагач, кыенгарак туры килә, эфирны көйләргә итәргә, шуңа күрә туры эфирдан инде мин линейкадан дип әйтик, китәргә булдым. Инде бер 2 ел тирәсе линейкага чыккан, шул җәйге эфирларда гына эшләп алам. Менә студент чакларны искә төшерсәк, син әйттең инде менә дустым Рифат Зарипов дип син беләбез, барыбыз син Салават Закиевичнең шәкерте. Кемнәр белән укыдың? Ничәнче елларда? Һәм инде гомумән студент чакларны искә төшерергә рәхәтме? 2005 елны педколлиятны Арчаның педагогия коллиятын бетергәннән соң Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать университетына укырга кирдем. Салават абый бүлегенә. Безнең гомумән алганда безнең курс иң продуктив курсларның берседер. Чөнки татар эстрадасында без гомумән төркемдә башта 9 кеше укыдык, аннан соң 8 кешегә калдык. Шушы 8 кешенең Рифат эшли сәхнәдә, мин эшлим. Айдар Аглямов Казан егетләрендә эшли. Лейсан исемле группалаш кызыбыз, ул Рафаэль Латыповлар белән шулай хайран гына эшләп алды. Альбина дустыбыз, Екатеринбург кызы, ул менә хәзер әкренләп шулай чыгып килә. Бишау булды бит. Марат Файрушин, ул инде безнең укырга кергәндә үк зур артист иде инде, 6 булдык. Илнур Муфтахов, ул Башкортстанда хәзер филармониядә, яна Нефтекам яна ул микән филармониясендә хезмәт куя, шулай Башкортстанда җырлап йөри. Һәм Вилорик Садыков дустыбыз, Вилорикны күптән күргән, ләкин ул шулай сәхнә өлкәсендә эшли иде. Хәзер каядыр төгәлгенә әйтә алмыйм. Безнең бар тик бер генә кыз, яшел үзән кызы, Алеся гына бу юнәлеш белән китмәде. Булай 8 кешенең 7-се сәхнәдә. Менә студент чакларга кайтып килдек бит инде, ул вакытларда башкалардан аермалы буларак, синең чәчең узын булды, арттан бик узын булды. Менә моның сирре нәрсәдә? Синең стилистың кем иде? Парикмахерың кем иде? Бер нинди стилиста, парикмахерда юк инде, әлбәттә. Бу үзенә күрә бәлкем бер мөгез чыгарырга теләү микән инде, бәлкем индивидуальлекне күрсәтү булды микән, аннан соң әйтә алмыйм. Миңа күбесе элек шул укыган вакытта син костюмга ашаган дип бөтенесе әйтә иде инде. Мине кем белән генә чагыштырмадылар инде. Джим Керри да булдым, костюмда Алик Газманов та булды инде. Бәлкем шулда бераз тәэсир иткән, аның бит артта кичкенә генә, нәзек кенә ни бар иде, чәче бар иде, тулымы дип әйтергә кирәк. Менә шунда ничектер үстерә башладым да, аннан соң ул вакытта ни бар иде әле? Мода бар иде чәчтә. Монда артта
озон иттереп үстерү, бер 10 сантиметр тирәсе, шундай чолка дип әйтик микән инде аны артта үстерү моды бар егетләрдә. Бәлкем шулга кирип калгандыр инде. Мен инде дәвам иткәнмендер әлеге моданы. Үсте, бик озын үсте. Иде әле дә мин аны саклап тотам. Ул үрелгән чәчне 2011 елны каршылаганда микән, 13-не каршылаганда микән без аны яңа ел алдыннан 31 декабрьдә кисеп аттык. Хатын башта үрде дә хатын, аннан соң кисеп татты. Менә шушының кадәр озын тулым, бер 25 сантиметр тирәсе озынлыкта үрелгән килеш әле бу. Өйдә саклана минем. Иның кайсы җирендә? Сервантта. Сервантта. Сервизлар белән бергә, сервизлар белән. Җырга килгәндә син бит инде башта безнең юморист идең. Әз-мәз генә җырлап бирдең, хәзер инде моңа ныклап торып тотындың ниме? Гомумән менә шушы сораудан чыгып әйтәсе килә, синең урталайга бүлдем җыры кемгә багышлана микән? Бу җыр бер кешегә дә багышланмый. Бу җырның шигыре гомумән язылыр алдыннан минем кулыма 1 ел элек килеп эләкте. Минем Балташта яшәүче дәвабыем, әниемнең бер туган энесе Гыйльмулла абый шигырьләр буенча бик яхшы тәнкыйтьче. Һәм ул барлы юклы шигырьләрне тетеп ата. Яхшы шигырьләр булса, миңа гел җибәреп тора. Энем менә каралы дип, бу ничек дип, миңа һәрвакыт шигырьләр ыргытып тора. Бу шигырь менә шул язылар алдыннан 1 ел буе көйләнеп йөрде. Күңелгә шундук кирип калды бу шигырь. 1 ел буе көйләп йөргәннән соң инде, аннан соң төпләп көй язылып бетте дә, җыры туды. Гомумән алганда бу оригиналь һәм моңарчы яңгырамаган, моңарчы булмаган темага иҗат ителгән шигырь булганлыктан ошады. Мин үзем гомумән оригиналь шигырьләр яратам. Тапталган мәхәббәт темасы булса да, ләкин ул үзенчәлекле икенче формада бирелгән шигырь. Иҗат ителде, язылды, Аллага шөкер, халык күңеленә кирип калды, халык яратып тыңлый, тамашачы яратып тыңлый. Менә шундый иҗат җимешләрен киләчәктә дә тудырырга насыйп булсын. Иң мөһиме мәгънәле, төпле, фикерле шигырьләр кирәк. Алар бүгенге көндә бик аз. Урталайга бүлдем, сиңа бирәм, янган утларымның яртысы. Күңелемдә маяк итеп сакла, минем сөюемнең яктысын. Мин түзәрмен, түземлеләр түзә, янып кабат көлдән терелә. Онатырмын тик үтенәм шуны, күңелемә бүтән үрелмә. Мин түзәрмен, түземлеләр түзә, янып кабат көлдән терелә. Онатырмын тик үтенәм шуны, күңелемә бүтән үрелмә. Онатырмын тик үтенәм, күңелемә бүтән үрелмә. Менә синең бу җырыңның ахырында, яме бу клибының ахырында дәвамы бар дип 3 нокталап язылган, бөтен халык моның дәвамын көтә. Бар булачак моның дәвамы, әйт әле. Алла бирсә, Алла бирсә, Алла бирсә, менә хәзер икенче җырны әзерләп ятам. Аранжировкасын эшлибез. Шушы җырны әзерләп бетерүгә Алла бирсә язларда дип уйлап торабыз. Бәлкем җәйләр булыр, бәлкем шул көзгә дә калырга мөмкин. Вакыт күрсәткече шулай гаеп төрле факторлар бар. Дәвамын төшерергә быел Алла бирсә төшерергә исәп бар. Менә бөтен халык әле сине танылган пародист буларак та белә. Әлеге һөнәргә ничек өйрәндең, ничек үзләштердең, ничек әзерләнәсең гомумән? Пародиягә гомумән өйрәнеп булмый. Әгәр дә синең үзеңдә тавыш үзгәртү мөмкинлеге юк икән, тавыш белән идарә итә алмыйсың икән, урысча әйтмәкче хоть тресни синеме, но пародиягә өйрәнә алмыйсың. Аның да ул бик катлаулы процесс. Кайбер артистларны бик яртышар ел тавышын чыгарырга туры килә, бик озак өйрәнергә туры килә. Кайберләрен гомумән алганда номерны әзерләп бетерәсең, тавышы юк, бик ошап бетми, ләкин инде бер 2-3 сезон эшләгәннән соң әкренләп тыңлый, шушы 2 ел узганнан соң аның идеаль тавышына килеп җитәсең. Ләкин пародиянең бер зур минусы да бар, ул тавышны бик каты бетерә торган әйбер, бик каты үтерә торган әйбер. Чөнки тавыш ярлары белән бер
орында эшләсәң, икенче орында тамак белән эшләргә кирәк, өченче орында сулыш белән эшләргә кирәк. Мен алар бөтенесен контрольдә тоту бик катлаулы, бик кыен процесс. Бу эш белән, пародия белән Арчада укыган вакытта бераз кызыксынып эшләп шөгыльләнеп алган идек. Арчада укыганда авылларда концертлар куеп бергәндә үзенә күрә пародияләр күрсәтә башлаган идем. Бу 3нче, 4нче, 5нче курслар булгандыр инде бәлки. Төпләп инде 2005тә Казанга укырга кергәч шөгыльләнә башладым. Иң беренче номер менә Исерек тракторист номеры иде ул минем. Иң беренче куйган пародияләрем Салават абыйга, Әлфинә апага, Айдар абыйга, Булат Нигъмәтуллинга. Менә әкренәп шуннан китеп барды. Ел сайын берәр яңа артистны, бәлкем кай вакытта 2-3 була чыгарырга тырышабыз, ясарга тырышам инде. Әкренәп ел сайын багажны арттырып бару исәбендә эшлим. Әле менә мин сиңа тәкъдим итмәкче идем, бәлки син Казанда пародия мәктәбе ачып җибәрерсең дип. Менә әйдә миңа биреп кара, әле менә күрсәтеп кара, микрофон сиңа тоттырам. Әйдә Салатыйга бер кичкенә генә пародия Татмустовга сүзләрен кыстырып. Так. Бу Салават сөйләргә тиешни. Не, хәерле көн, хәерле сәгатендә хөрмәтле Татмустов каналын караучылар, бер матур шигырь белән сезне сөендереп аласы килә. Татмустов каналыннан әгәр мине күрсәтсәң, Алла бирсә байырсың, бик калын булыр кесәң. Менә карагыз, яратыгыз, җырлагыз, барысына уңышлы һәм яхшы булсын. Рәхмәт. Яра Абри, менә әзгенә сораулардан арынып торып, синең белән бер кичкенә генә кызыклыгына рубрика үткәреп алабыз. Хәзер мин сиңа сораулар бирәм. 1 минут эчендә син 25 сорауга җавап бирергә тиеш. Син әзерме? Сораулардан арынып, икенче сораулар рубрикасына. Монсын да аның беразына сәйрәк тә сораулар. Яхшы, мин әзер, давай. Алайса, киттек әйдә. Ну, Абри, әзерме? Һәр вакыт. Алайса, киттек. Әбри сүзенә иң туры килә торган рифмы Хәбридән кала. Бәбри, Беренче чыгышым өчен уялам чөнки мин Исерегим. кем белән мин бер качанда дуэль җырламаячакмын. Салават Фатхетдинов. Күңелсез булганда нишлисең? Җылыйм. Әгәр дә алып баручы сиңа тупас сораулар бирә икән нишлисең? Дурак дим. Космос белән элемтәгә ничек керергә? Салып. Ни өчен һава үтә күренмәле? Чөнки төсле түгел. Кивиның җынын ничек кырырга? Станок белән. Ашуың чыкканда нишлисең? Җылыйм. Тимер кадак йомшарсын өчен нишләргә? Суга салырга. Туган кереңне башкалардан нишлисең? Җылыйм. Гаишник таягы ничек дип атала? Җязыл. Кар нинди төстә? Үтә күренмәле. Бер көнгә невидимка булса нишлисең? Бер нишләмим. Болытлар нинди төстә? Кара аклы. Ни өчен хатының сине сайлаган? Дурак булганга күрә. Сөт нинди төстә? Аклы. Фәрид Галиев ничә килограмм? 42. Сыер нәрсә эчә? Сөт. Суча ул. Җырчы булганда нишләргә? Нәрсә булганда? Җырчы булырга нишләргә? Үкерергә. Әбринең иң яраткан ризыгы? Ит. 22 сорауга гына җавап биреп өлгердең, Абри. Хәзер инде Гомердә йөреп сорауга җавап биреп булмый бит инде үзем. Хәзер инде безнең җаза сиңа. Беләсеңме, хәзер барабыз бер кеше күп булган җиргә, кибеткәме, берәр төрле кафегамы, шунда үзеңнең урталайга бүлдем җырын матур итеп, моңланып бөтен кешегә башкарасың, гомумән алганда бушка бер җырлык концерт куясың. Имансыз. Менә хәзер бергә утырып торабыз, име? Минем башта бар тик бер генә сүз, бер генә җөмлә. Аня килгән, утырган. Аня. Ай, бу гомумән алганда кызык әйбер. Мин шәхсән үзем өчен генә бай дип сөйләшә башлаган идем. Туйларда, яки башка бер җирдә Аня килгәннәр, Аня утыралар дип халык электрип алды, тамашачы электрип алды, үзләренә куя башладылар, репост ясый башладылар. Аня хэштегы барлыкка килде. Кайбер мишәрләр инде тетеп сүктеләр. Без былай сөйләшмәйбез, әйтмәйбез, мыскыл итмәбезне дип. Икенче мишәрләр компаниясе молодец, брат, булдырасың, шулай кирәк, без шулай яшәбез. Гомумән алганда, мин аның нидер бер мишәр диалекты итеп, мишәр сөйләм итеп чыгармадым. Миңа бар тик ул үзенчәлекле сөйләм манерасы. Менә бар бит безнең Раил Абисадриевның ул Чувашның кыстрада Аня кашкрамына келгәннәр, отырганнар дип. Шуның шикелле мишәрләр
Буды жер йөзендә сибелеп яшиләр. Рәсәй буенча бигрәк тә һәм төрле урында яшәгән мишәрләр алар төрлечә сөйләшә. Кузнецкийда бер төрле, Ульяновда бер төрле, Щупрәле бер төрле, Буа бер төрле, Мәскәүдә бер төрле, Түбән Новгородта бер төрле. Хәтта менә чагыштырып карасак, менә Татарстан. Ниме? Буа һәм Ширмешән, янәшә районнар. Берсендә чыкылдыйлар, берсендә цыкылдыйлар. Әйме? Берсендә бер төрле сүзләр белән сөйләшәләр, икенчесендә икенче төрле сүзләр белән сөйләшәләр. Шул ук шыгырдан, әллә ни ерак түгел. Анда бөтенләй икенче төрле диалект. Менә шуларның бөтенесен оптым илаһи бергә җыеп, үзенә күрә бер кишмиш курага барырга килде инде. Соңгы арада синең подписчикларың беләдер инде, синең Instagram челтәрендә ниндидер сиңа охшаган бер пацан егет, бер ботаникны кимсетеп, аңа шигырьләр язып, менә шулай итеп сөйләшә. Бу хакта ни диярсең, Әбри? Бу хакта ни диярмен, кешедә, кайбер кешеләрдә сәхнәдә эшләүче кешеләрдә бигрәк тә шизофрения дигән авыру еш күрсәтелә. Мин үзем инде күптән шизофреникка саныйм, чөнки миндә гомумән алганда әллә ничә төрле образ яшәй бит. Мин бер караганда икенче караганда мин уйшан, өченче караганда мин гомумән алганда Дөртенче карында син мукый. Мукый я бан дәвралам. Менә так сплит киносындагы шикелләйме? Бу миңа якын образ, чөнки без бу образны Фәрит белән икебез бергә уйлап таптык. Һәр вакыт ниндидер сәхнәдә контраст булса, ул һәр вакыт кызыклы, бер-береңнән көлү кызыклы, ул тамашачыга ошый. Әбиләр һәм бабайлар алар ничектер тапталдылар, яки ике әби, яки ике бабай, алар инде гомумән ничә еллар буе безнең эстрадада, безнең юмор сәнгатендә тапталган образлар. Шуңа күрә булардан бераз гына читкәрәк китеп, шул 3-4 ел элек китереп чыгарган образ булды бу һәм тамашачыга да бик ошады. Быел инде менә 3нче сериясын уйлап таптык, 3нче сериясын күрсәтәбез. Шулай ук тамашачылык кабул итә. 4нчесе булырмы юк, монысы билгесез. Бәлкем тамашачы сораса, чөнки бик күп сорадылар, кайчан була дип. Бәлкем 3нчесеннән соң, 4нчесендә сорасалар, берәр елдан соң, берәр 2 елдан соң бәлкем анысын да тудырырбыз инде. Шәхсән үземә бик ошый, чөнки без 90нчы ел балалары, безгә паталар астында, арасында үстегә бит. Лата пацаннар, чёрт, тегесе монысы бит инде актуаль тема. Шушы әйберне ничектер бераз гына күпертептер бәлким, бит күрсәтү ниятеннән барлыкка килгән номерлар шәхсән миңа ошый. Һәм мондый контраст образлар бик сирәк. Бәлкем моның кадәр үк идеаль, моның кадәр үк күңелле образларны бүтән уйлап табып булмас. Шуңа күрә әлегә актуаль булганлыктан барабыз. Чөнки пацаннар белән батаннар, алар һәр вакыт бер-берсенә капма-каршы образлар булдылар. Батан, братан, хәләличек! Әйбәт. Чо, һаман консерваторийның компот литр бүлегендә укыйсың да? Юк, хәзер аспирантурада укыйм инде. О, аспирин турында укыйсың. Медик шөле? Нинди медик булыйм, укыйм дейм әле һаман. Ну, анайсы это педагог инде. Чо, вообще как жизнь-то протекает? Жизни нормально басып торакмый. Ты чо, нинди жизни? Жизня тормыш турында сорый. Барамы ди? Тормыш бара, нормально. Син үзең дә һаман дирижерскийда укып йөрисең бугаймы? Мин укып бетердем инде, братан. Мин эшлим, хор белән дирижировать итәм. О, хор белән. Да, конечно. Коллективта кеше күптер, 20-30. Ну, братан, төнлә урамда ничә ушрый, бөтенесен җырлатам. Да. Зато зарплатаны телефоннар белән генә алабыз. Кибет ачтым. Менә Instagramда пацан батан сериялар әле алга таба дәвам итәчәкме? Алла берсе, менә кичкенә генә үзенә күрә бер сериал барлыкка китердек. Атна сайын диярлек булырмы, белмим, анысын әйтә алмыйм әлегә. Ләкин чыгарып барырга тырышабыз шигъри формада, бер-беребез белән шулай диалогны. Алла берсе, әлегә тамашачы сорый, көтәбез дип, финалга кайчан барып җитербез, анысы билгесез, но сериал башланды. Күз күрер. Менә бер барыбыз да беләбез, син ике бала тисем, әйт сөйләп җибәр әле. Тормыш иптәшең, балаларың ниләр белән шөгыльләнәләр гомумән? Улыма 6 яшь тула, менә Алла берсе 13 майда. Ул әлегә балалар бакчасына йөри.
аның әлегә билгеле бер шөгыле юк. Төптән кызыксынган хәзерге балаларның бердән бер шөгыле шул телефонда уйнап утырудыр инде бит әлегә шөгыле шул. Анысын да бик күп бирмибез. Кызым инде 3нче сыйныфта укый. Шуна музыка түгәрәгенә йөрибез. Флейтада уйнарга өйрәнәм. Фортепианода уйнарга өйрәнә, вокал түгәрәгенә йөри, фольклор түгәрәгенә йөри, бисер түгәрәгенә йөри, технология түгәрәгенә йөри, биюгә йөри. Алганда балалар белән инде мин өйдә бар тик татарча гына сөйләшәм, русча сөйләшә башласар, шунда үземнең явыз әти образын кушам, татарча дип кына кычкырып җибәрәм. Шыпыртаналар да әкренләп татарча сөйләшә башлыйлар. Хәзерге балалар рус телеканалларын карап үскәнгә күрә, алар хәзер күп генә тырышсаң да барыбер русча сөйләшәләр, чөнки рус мөхите белән тәрбияләнәләр. Без үскәндә бит балалар өчен каналлар булмады, без урамда үстек, без сөйләшеп үстек, урамда аралашып үстек, шуңа күрә безнең телебез әлегә сакланып бара үзебездә. Хәзерге балаларда саклау чарасы юк. Бик соңына барлыкка килде. Шулай да өметләнәм. Мин инде үз балаларымны әлбәттә татар телен онытмаска өйрәтәм. Сәхнә теленнән, татар теле дәресләреннән алган кагыйдәләргә нигезләнеп, аларны дөрес сөйләшергә өйрәтәм. Берәр җирдә басымны дөрес әйтмәсәр, шундук көйләп куям. Болай дип әйтелми, менә болай дип әйтелә дип. Кызым хәтта кай вакыт берәр сәер сүз ишетсә, нәрсәне аңлата ул дип әйтә алмый. Татар сүзен ишетсә, гомердә ишетмәгән әйбит. Әйтәм, шундый сүз ул. Исендә калдыра. Әкренләп шулай өйрәнәбез. Татар телен саклау өчен гаилә эчендә генә булса да үземнең өлешемне кертәм. Тормыш иптәшем инде минем финанс өлкәсендә, бухгалтерия өлкәсендә эшли. Аллага шөкер, сәхнәгә кагылышлы бер өлеше дә юк. Акча саный белә. Моның белән син бәхетле. Моның белән мин бәхетле. Evet. Чөнки барыбер менә сәхнәдә эшләүче кеше булса, ул бәлкем кем өчендер шулай яратылгандыр инде бит. Ирле, хатынлы бергә эшләр, алҗалыдыр. Миңа ничектер динерәк. Миңа чит өлкәдә эшләүче кешенең фикере күпкә мөһимрәк. Алар барыбер икенче төрлерәк күрә, ул тамашачы буларак күрә. Без беренче концертны куябыз авылда. Ул җитешсезлекләрне әйтә. Менә бу җирдә булай итеп карамыйсызмы, бу җирдә булай итеп карамыйсызмы, монда булай итеп үзгәртмисезме дип үзенең киңәшләрен бирә. Шушы киңәшләргә нигезләнеп инде тамашачы фикере буларак без инде үзгәртеп карыйбыз, эшләп карыйбыз. Булмаганда икенче төрле тәнкыйть. Инде зур сәхнәгә чыккач, анда артистлар алдыннан яки устазларыбызның биргән киңәшләр белән инде профессиональ яктан җитешсезлекләрне төзәтәбез инде. Чөнки тамашачыга хәзер нәрсә кирәклеген дөресен әйткән аңлап бетереп булмый. Син берәр уйлыйсың, тамашачы синнән икенче әйбер өмет итә. Яки менә язган вакытта да, приколларны язган вакытта да язасың. Ох, әйбәт нәрсә бит бу. Бу бит шаркылдап көлә торган әйбер дип язасың. Сәхнәгә чыгып күрсәтәсең. Юк. Гомумән алганда бер көтмәгән шаяру, син халык кабул итмәс дип уйлаган шаяру киресенчә ата. Менә тамашачының зәвыгы дип әйтимез, тамашачыга ни кирәклеген әлегә аңлап бетерү кыен. Әбри, менә бер 10 еллардан үзеңне ничегрәк итеп хис итәсең? Татар сәхнәсен, татар эстрадасын ничек күрәсең? Татар эстрадасы миңа калса әлеге көннәрдә, әлеге елларда Рәсәй эстрадасы 20 ел элек кичергән әйберне кичерә. Менә күпләр сүгә, Элвин Грейны сүгә, әйбит, Фирдүсне сүгәләр, янәсе теге акырып җырлыйлар, янәсе тавышлары юк, җырмыни бу, нимени бу дип сүгәләр. Бу әйберләр белән бердә килешмим, чөнки нәкъ менә шушы шаукым заманча музыкага нигезләнеп эшләнгән поп-культура Рәсәй эстрадасында 20 ел элек үзгәреш кичергән иде. Бу хәтерләсәгез, бу 90-нчы еллар башы дип алсак, 2000-нчы 90-нчы еллар Алена Апиналарга, Агутиннарга, Губиннарга алмашка Руки вверх, Иванушки Интернешнл, Вирус, Демо төркемнәре килеп кирдеме, халык кискен шушы стильгә күчте. Алар заманча рус эстрадасына заманча юнәлеш керттеләр. Алар поп-культурны байыттылар. Нәкъ менә Радикта, Фирдүстә һәм башка шушы дэнс культурада эшләүче, дэнс юнәлештә дөресрәк эшләүче артистлар
Алар киресенчә менә шушы үзгәрешне хәзер хасил итәләр. Һәм 10 елдан соң нәрсә буласын бер кеше дә белә әйтә алмый. 1 елдан соң нәрсә буласын да бер кеше әйтә алмый. Бәлкем 1 ел эчендә бөтенесе дә үзгәреп бетерергә мөмкин, ләкин Радикның да, Фирдүсен дә һәм башка заманча аранжировкалар белән баянсыз дип әйтергә, без заманча аранжировкалар белән эшләнгән җырларны пропагандалаучы артистларның хәзерге эстрадага өлеше зур, чөнки нәкъ менә алар хәзерге буын яшьләрен тәрбияли. Алар иң мөһиме беренче татарча җырлый, шунысы мөһим, нәкъ менә шушы татар җырларын заманча аранжировкада ишетеп, бала барыбер әкрен генә булса да шушы шаукым белән тартыла, үзенең теленә тартыла, өйрәнә башлый. Аларның ярдәме бик зур. Әлбәттә инде безнең икенче як бар бит, моң дигән әйбер. Хәзерге заман эстрадасында моңлы, чын мәгънәсендә моңлы ирештер алучы җырчылар, алар әлбәттә инде күп түгел, алар сирәк. Ләкин бу факторга инде нигәдер басым ясалмый микән, әлеге төр халыкчан җырларга игътибар кимегәннән кимегенә бара. Бәлкем бу шулай тиештәдер, бәлкем бу замана таләбедер. Анысын аңлап бетерә алмыйм, ләкин шәхсән мин үзем ике юнәлешне дә яратам. Без Салават абыйның, Фирзара абыйның, Зәйнәп апа, Зөфәр абыйның җырларын тыңлап үстек, Хәния апаларны тыңлап үстек. Алар безгә якын. Хәзерге заман яшьләрен әлбәттә инде бу җырлар бик кызык та түгелдер, чөнки аларга шул тут кирәк. Ул бер нәрсә дә шәтеп булмый. Бу замана, ул һәрвакыт үзгәреп тора. Ул бер урында тукталырга тиеш түгел, ул һәрвакыт алга таба барырга тиеш. Ләкин кайчанда булса барыбер миңа калса үзен татар дип таныган кеше барыбер шушы Илһам абыйларга, Салават абыйларга, Зәйнәп апаларга барыбер кирәйләнеп кайтачак, чөнки профессиональ җыр сәнгатенең нигезендә нәкъ менә алар ята. Алар ята. Хәзерге эстрадада эшләүче яшьләрнең күбесенең музыкаль белеме дә юк. Алар хәтта до нотастаның да кайда урнашканын да белмиләр. Алар гармониянең нәрсә икәнен дә белмиләр. Ләкин белемсез артистларга мин һәрвакыт негатив белән карадым, әлбәттә. Белемле кешегә нинди юнәлештә эшләсә дә барты бишлегенә куярга кирәк, чөнки ул музыканың нәрсә икәнлеген белеп, музыка фәненең нәрсә икәнлеген аңлап, үзенә, күңеленә ятышлы юнәлештә эшли икән. Димәк, ул барыбер музыканы, татар музыкасын пропагандалый дигән сүз. Ярар, Эбри. Ярый инде. Башладык. Шулай битерик. Сафыл инде дип тәмамлыйк инде. Ярый, рәхмәт чакыруыңа, тагын чакырып тор, килербез шулай. Бушка йөрергә яратабыз без. Снегоходларда бигрәк тә. В общем, рәхмәт. Ярар, менә сиңа да бик зур рәхмәт килгәнеңә. Үзебез дә бушка йөреп кайттык, шушы форсаттан файдаланып. Рәхмәт, Әбри. Алга таба уңышлар, һәм инде тагы да безне мотор җырларың белән сөендереп торгамы? Бик зур рәхмәт. Татмус ТВ каналы тамашачыларына шулай зур рәхмәт. Игътибарлары өчен, җылы мөнәсәбәтләре өчен, концертларга йөрүегез һәм йөрмәвегез өчен, барысы өчен дә зур рәхмәт. Достар, без Казанга килеп җиттек. Әйтерсең лә Казанда бөтен халык та кайдыр югалган име. Кеше дә табып булмый, ләкин шулай да. Шөкер, Аллага шөкер. Шуңа күрә бер тукталыш таптык. Хәзер барып карыйбыз. Әбригә уңышлар телибез. Рәхмәт. Моны алып китәмме инде мин? Юк, башта мин сине представляйтам, тәкъдим итәм. Әйе, киттек. Исәнмесез, хөрмәтле дуслар? Ничек кайфларыгыз, как у вас настроение? Все хорошо? Хәзер инде сезнең өчен танылган җырчы Әбри Хәбриев җырлап җибәрер. Яртысын мин сиңа калдырамын, бәлки мине бер чак аңларсың. Минекедәй җаның сызлаганда, син дә бер көярсең, янарсың. Бик зур рәхмәт, игътибарыгыз өчен. Шулай итеп, дуслар, менә урам җырчысы түгел, танылган җырчы Әбри Хәбри бездә кунакта булды. Һәм инде сезнең белән сау булашабыз. Пока-пока. Пока. Бүгенгә яңалыклар тәмам. Мин Ансу барлык ир-егетләрне узган бәйрәмнәр белән тәбрик итеп, барыгызга да күңелле эш атналары теләп, сезнең белән сау булашам. Пока.